шагыйрь. Төн утырып, шагыйрь шигырь язды. Ак кәгазьгә тамды яшьләре. Тышта давыл иде бер туктаусыз. Күк күкрәде, яшен яшнәде. Җил ишектән кереп, өстәлдәге кәгазьләрне чәчте, туздырды. Аннан чыгып тышка йөрәк яргыч ачы тавыш белән сызгырды. Тау булып дәрья дулкынланды, яшен сукты калын имәнне. Эч пошыргыч шомлы тынлык басты тирәдәге карсак өйләрне. Тик төн буе шагыйрь бүлмәсендә ут балкыды көннән яктырак. Давылланып аның йөрәгеннән ак кәгазьгә хисләр актылар. Шагыйрь торды. Тынып таң алдыннан язгыннарын җыйнап яндырды. Үзе китте чыгып. Җил басылды. Давыл торды, аттан кабынды. Төн буена шагыйрь нәрсә язды? Нинди хисләр аны ярсытты? Язгыннарын биреп җил иркенә. Таңда үзе кая ашыкты? Сез сырагыз аны исәр җилдән, яшеннәрдән, дулкын тавыннан. Һәм сырагыз, ямьсез төнне куып, таң тудырган көчле давылдан.